Хәерле көн, исәнмесез, кадерле дуслар һәм килгән кунакларыбыз. 27 ноябрьдә Россиядә иң якты матур бәйрәмнәрнең берсе Әниләр көне билгеләп үтеләчәк. Бүгенге очрашуыбызны да Әниләр көненә багышларга булдык. Студиябыз кунаклары быел бәби тапкан танылган артистлар Айгөл Шайхетдинова, Лилия Муллагалиева, Гүзәл Идрисова, Гөлназ Шәрипҗанова һәм Чәчкә. Кызлар, бала тапкач, әни кеше үзе дә сизмәстән белгечкә әверелә. Бала үстергәндә әни ул табиб та, психолог та, тәрбияче дә була, аш-су остасына да әйләнә. Гомумән, әни кешене белмәгәне бар микән? Без менә сезнең белән әниләрне, бигрәк тә яшь әниләрне борчыган актуаль сорауларга җаваплар табырга тырышырбыз. Менә сезнең өчен бик актуаль инде ул сорау. Сез менә ничек барсына да өлгерәсез? Бала карау, үй эшләре, әле кайберләрегез спираль рәвештә кайдыр эшләп тә ала. Менә балансны ничек сакларга? Айгөләйдә синнән башлыйк әле. Менә синең көн тәртибе. Көн тәртибе уянабыз, безнең иртәнге дәшбез бар инде. Кечкенә генә яны барыбызны уята. Шуннан кем кая инде. Кем өйдә кала, кем эшкә китә. Инде күбрәк кем өйдә кала балалар белән. Шуннан башлана инде кичкә хәтлек безнең бала карау, ашарга пешерү, гадәтле эшләр, үй җыештыру. Шуннан соң кич белән ирне каршы алу. Һәм инде әгәр дә кич белән концертлар була калса, инде концертларга барып кайтабыз инде, кунакларга барып кайтабыз. Эш һәрвакыт була дип әйтергә була инде. Атнасына 1-2 көн андый концертлар була бала инде безнең. Менә шундый көн тәртибе. Һәм инде әлбәттә безнең йокы вакыты нәкъ артистларның кеше инде. Сәгать 12-1 йокларга яткан юк. Бөтен гаилә белән шулай ятабыз. Көне буе без менә аяк өстендә. Лилия, синеңчә ничек балансын сакларга гаиләдә? Бала карау, үй эшләренә җитешү, ничек җитешәсең? Әле бит син аш-су остасы да бик каты тәмле ризыклар пешереп сыйлыйсың гаиләдә. Үзеннән үзе ничектер килгән инде ул хатын-кызга. Сиңа ярдәм итүче бармы иде? Юк, алай ярдәм итүче юк. Шул үзебез дә инде балалар, әтисе, ирем. Шул ничектер үзеннән үзе бара тормыш. Әле кайвакыт җитешмәгән вакытларда уйлыйсың, авылда әниләр 5-7 баланы тәрбияләгәннәр ишәле. Шуңа күрә җитешергә тырышам инде. Чөнки чыннан да бөтенсен бер юл алып бармасам, нәрсәнедер урысча әйтмешли упустишь. Шуңа күрә барсына да өлгер булырга кирәк. Миңа калса, менә монда утырган барлык хатын-кызлар да безнең дуслар барыбызда теге бер басасыга 5 баса торган кызлар монда җыелган. Гөлназ, алай булмаса тормыш бармый да инде ул. Шулай итеп утырып каласың. Безгә декретта озак утырырга ярамый. Менә синдә кайчан эшли башладың инде? Эшкә чыга башладың. Балаңа ничә айда? 1 атна иде Асылбикәгә. 1 атна иде. 1 атна иде. Без концертка монда Казан тирә концертта чыгыш ясадык. Как раз Тамада шоу проектында абылай түгел менә 40 көн узгач без инде күпләп атна сайын башладык. Ничек барысына да өлгерәсең дигән сорауга без в общем өйдә ашамыйбыз да, җыштырмыйбыз да. Шаярам инде. Илсур ул әле ирне дә карарга кирәк бит. Безнең беренче бала, без әле яшь гаилә. Бала булмаганда Илсур бик теге үткәләсә, менә ашарга пешермисең, фәлән тегелән теге авыл малае бит инде ул өйрәнгән бөтен әйбер булырга тиеш. 1, 2, 3 компот. Монда инде хәзер ничектер үзеннән үзе иртән торам, режимы бар. Мин теге ит салып куярга, аш салып куярга. Ашарга булмаса, Илсур үпкәләми. Бер ничектә үзе булса да, бер шунда бутерброд булса да пешереп, ясап ашый ала. Инде үземә килгәндә шуңа мин 22 килоны ташлаганмындыр да. Күрәсең, ашамаганга вакыт булмаган. Шабып йөргәнгә. Аштырып. Шуңа Аллага шөкер. Менә иптәшең без өчәү генә инде, безнең әниләр булышучылар юк. Карап торга гына, өчебез яшибез. Илсур инде бик булыша.
Ул барыбер әтидән тормыш ираттан да тора инде барыбер. Кирәк булса, бусын да алып килә, магазинга да чыгып килә. Güzel. Senin birsinden birisi kişkine iş kullanım var. Senin işik barısına da ülgürersin. Мин безнең иртән инде баштана уртанчы белән алымалан балалар бакчасына заты ошыннан соң инде барсы белән өйдә калып, хәзер инде 3 баладан соң бер бала белән өйдә калу инде шундый җиңел кебек миңа, һәм бала юк шикелле дә өйдә кайбер вакыт унутам да күрше бүлмәдә ятканны. Тиз генә киләнгән инде бер сәгать эчендә җыештырып, ашарга куясың инде. Аннары шул үзенең кайгыртасың мәшәкатьләреңне, ничекләр кая барасы җирләр, примерка тормау, концерт буенча буламы инде. Кичкәрәк инде абитанцев түгәрәкләр башлана, ылымын айны бер түгәрәккә апарасың, уртанчысына апарасың да, кич белән җыелышкач, бер кичке аш ашагач, бүгенге дә көн үтте дигән дип җыштырып куеп, шулай көн үтәде. Кичке 9-га тагын җату башлана инде, чөнки иртән балалар бакчасына торырга кирәк. Илназ инде шулай өйдә булганда бик күп ярдәм итә инде, балаларны урамга алып чыга. Ул вакытта инде урамга чыгып киткәч, мин рәхәтләнеп, җиңсезганып, җыштырып алам. Концертларга килгәндә шулай беренче бала белән иптәрәк чыга башлаган, икенчесе белән бераз соңрак, ике бала инде кыенрак икән, өченчесе белән менә кичке менә шушы 6 ай булгач кына әле ерак поездларга йөрермен дип өметләнеп торам. Чөнки артист кешегә өйдә тору, ул бала белән ничектер каядыр чыгып керәсең, менә ниндидер мәҗлескә, туйгамы, юбилейгамы, шунда кеше белән аралашып кайту, ул ниндидер менә кайтып яңа шушы балаларга тәрбияләргә яңа этәргеч. Һава сулап керәсең безнеңчә әйткәндә. Булай балалар ягыннан килгәндә ниндидер сорауларым бар икән, мәсәлән, икенчесе белән олы малайын күп вакытта ләгеше бала малай кеше шулай буладыр инде. Сугышып та алалар. Шул вакытта ниндидер үземнең сорауларым булса, мин инде психологияны актарам, төннәрен укыйм, интернеттан балаларны үстерү ниләрен, секретларын, серләрен шуларны укыштырам. Ничек малайларны ничек үстергән, ничек чын ир итәргә дигәнне күп вакытта интернеттан алам материалны. Менә шулай Şişke. Etisini verirsin. Vereyim mi? Аласың. Пока. Да. Можно? Etisini versin. Силя бузады, сен барысына ничек өлгерәсең, сен балаңа ничә күпме вакытта син инде сахнага чыга башладың? Безнең ирек белән инде беренче балабыз, инде күптән көтелгән бала булгач, алдан ук барыбер үзеңне әзерлисең инде, табигать шулай килгәндер инде. Инде авырлык чагында ук төшләр керә бит инде баланы күз алдыйсың, ана хисләре, ата хисләре туа дигән кебек. Бала тугач инде ул үзеннән килеп чыга, барсы да ал инде ничек карармын микән дип уйлаган идем, чөнки моңа кадәр караган булмагач, үзеннән үзе ничектер кулда ияләшә, өйрәнеп җитәсең. Болай әлбәттә артист булгачтан инде чыгып китәргә дә кирәк, эшләргә дә кирәк, үзем ирем белән шул икәү. Ул инде миңа карый старак та карый баланы, үзеннән кеше теге энеләрен, сеңелләрен тәрбияләргә булган инде аны шуңа күрә аңа ышанып калдыра алам. Болай беренче тапкыр эшләргә бардым 17 көн булгач балага. Кичкенә чакта. Бик кечкенә вакытта Лилия, сиңа да сорау бирәм. Менә кайбер хатын-кызларда именно депрессия башлана бала тугачтан. Ире белән кычкырыша башлый. Менә ир белән гармонияны саклау өчен синчә нәрсә эшләргә кирәк? Менә мондай конфликтлар килеп чыкмас өчен гаиләдә. Нәрсә ди? Нәрсәдә кулак айтып алды син генә. Юк, ул вообще мен ул депрессия дигән нәрсәне мин вообще аңламыйм аны. Во-первых, ул может быть ниндидер определенный кайсыдыр йолдызлык астында туган кешеләргә кагыла торгандыр. Аның өчен характерда ниндидер бер чалымнар булырга тиештер, наверное. Минем теге аралашкан кешеләр арасында тоже депрессиягә бирелүчеләр бик күп. Аның вакыты юк Лилияның депрессияга. Лилия, минем теге даже бөтенләй бер нинди эшем булмасына, мин шуның хәтле ләззәтләнәм шул секундлардан. Теге кайбер кеше бит инде бигрәк тә үзенә үзе бикләнә, юк менән дигән нәрсәм вообще аңламый. Аллаһ Тәгалә аны инде сагынырга язмасын да, чөнки тышыннан да болезнь. Инде баладан соң депрессиягә бирелү ул бит син көтеп алган әйберең инде. Аны теге
Җитешәсең син, җитешмисең син. Сол сәламәт бала тапкансың икән инде. Тем более иреңдә инде ул иргә юлап җарып була. Балаларга кирелгән ана. Менә берәрегездә булмадымы шундай авыр тойгы? Юк, минем булды Бала тугач. бала тугач. Аны әйтәләр беренче баладан может быть. Может Булырга мөмкин Әйе, дигән. беренчесеннән соң була инде. Аннан ишарә хәзрәт. 10 көн өйдә утырдым, бала роддомнан чыккач. Уже 10нчы көнгә магазинга чыгып, шоколадлар яныннан узам инде, мин баланы бик ашадым вакытында. Монда ярамый бит инде башта. И шоколадларны күреп, акырып елый башладым. Мин менә магазиннан өйгә кайтканда ул теге бөтенесе бергә җыелгандыр инде ул теге. Все накопилось и шоколад бәрде миңа. WhatsApp'та күрешәбез әле. Тавышым не знаю, әле килеп утырдым. Зәмирә иде, менә безнең яңа килеп күрсәтү яңа гына синдә ир белән гармониядә булу серләрен, нинди серләрен беләсең? Менә өйдә җылылыкны, җылы мөхитне саклау. Бала тугач. Мөнәсәбәтләр үзгәрә. Хәп башлай сөйләс, берсен дә яшермәс әле. Без монда бөтен нәрсәне сөйләдек. Ир белән гармония яшәү турында. Бала тугач. Бит инде бар мөнәсәбәтләр ничектер үзгәрә. Бала Менә син ничә тугачтың генә да, бала туганчы да, каршы сүз әйтмәсәң, киенерәк торсаң, теләгәнне пешереп ашатсаң, артык сораулар бирмәсәң, миңа калса кайсы гаиләдә дә шулай гармониядә яшәп була. Әлбәттә, бала тугач кыйнлыклары арта инде аның, чөнки игътибар җитми башлый да. Ләкин мин үзем игътибар җитми дип әйтә алмыйм иде. Мин инде ритм белән яшәгәнмен, шул ритм белән яшәргә тырышам. Һәм менә бу ситуациядә миңа үземә генә бераз авырлык килә, чөнки тагын бер кеше игътибар итә. Гаиләдә ничек булды шулай да, ә мин киресенчә әйтер идем. Син мине югалтыңмы соң? Ты меня потерял, что ли? Соскысын алмакчы. Син мине югалтың, что ли? Шуңа күрә әйтәсем килә, хатын-кызның үзенә генә бераз кыенлык киләдер дип уйлыйм мин, чөнки игътибарны бүлергә кирәк бит бөтен кешегә дә. Әгәр дә инде син шуңа сәләтлесең икән инде, гармония саклана. Миңа калса, ир-ат киресенчә игътибарлыга әйләнәдер, башка ир-атлар турында әйтәм. Менә син кичә төнлә генә әйтик. Төне буе җагада. Син бу хакта. Мин уже төнге сәгать 3-тә уже мин уже тормаз дәрәҗәгә җиткәндә bir күзем ачканда тиз күтәреп йөри. Шуннан соң уже 5-тә торга туры килә. Шуңа күрә андай ярдәмне үзем сизәм. Теге мөнәсәбәтләр начарланды бик кешеләргә дип уйлыйм мин. Бер-берегезне ныграк аңлый башладыгыз. Ул аңлый инде мин бит эшләгәндә 2 бала бар. Менә үзегезне ничек формада тотасыз? Менә Гөлназ әйтте инде, мин бик каты ябыктым диген. Син махсус ябыктыңмы? Үзеннән үзе килеп чыктымы? Түгел, менә 3 ай булды балага и сразу ничектер үзеннән үзе. Ну, потому что без шул ритмга кирдек, Зәмир әйтмешләй, уже эшләү мәсьәләсе, эш ул барыбер не сколько движения, а сколько нервничаешь, ул барыбер да бик бала өчен нервничаешь, ничек торам икән, әйбәт торам икән, ашысы килми икән дип инде ансы. Шуның белән бергәдер, миңа так кажется. Ул организмнан да, Гөлназның алмаган организмдыр. Безгә бераз гына инде диета торга туры килде. Әле һаман тотабыз әле. Чөнки барыбер дә беренче баладан соң мин 48 килога калган идем. Икенчесеннән соң ничектер авыррак китә организм, наверное. Шуңа күрә азрак кына алтыдан соң ашамаса, физический нагрузка күп инде Гөлназ әйтмәшле стресс бар тәэсир итә. Менә бүген генә дә инде чыгып китәргә кирәк, зур смәктә һаман кайтып җитә алмый. Бит инде стресс бар организмда. Соңга калсаң күп машиналар белән сөйлә килеп җиттем әле талаша-сугыша. Юк, тоже стресс. Тыныч кына бала сөйп кенә өйдә генә ятып булмый. Әйтәләр дә ул. Менә нишләп балаңны кочаклап кына өйдә генә ятмассың дип.
Ол теге акча жетмеуден де аннан да түгел ул. Акчасы да артык түгел, конечно. Икенчеден без алай әйтә алмыйбыз инде. 3 ел буена берничә эшләмичә без гомумән алай яшәй алмыйбыз мага. Яшәп булмый алай. Өйрәнелгән. Ритмнан безнең профессиябез да шундый бит. Безгә һәр вакытта да наплава булсын өчен безгә һәр вакытта да надо держаться. Синең бәбийлеме син, бәбисезме син, синең публикага аңлата алмыйсың. Афит үзем пока декретта, ана бер 3 ел син бит декретта идем. Ничәсе минуттыгыз дип әйтеп булмый бит тамашачыга. Син һәр вакытта да күз уңында булырга тиешсең. Кемдер әйтергә мөмкин инде. Сездән башка да бик күп дип. Ләкин син икенче сорау. Тоже другой вопрос. Чәчкәсен диетлар тотасың? Benim diyeti yok. Resim etkende. Ничек ябыгасың? Ne uzundan özellikle tege bırak süt aşatkanlığa mıydı bilmiyorum. Yabılıp gittim mi? Tege ağırlı şağında tozargan idim. Ben bütün siz biraz tozarabız şimdi. Ben bulayım uylagan idim. Bu tapkaçtın. Наверное, uzunluğun kül kalıp şulay diyetlarga oturası, sportların katrak şu zanesi olur diye uylagan idim. Fakat direkt tuzcu olsam, fakat normal. Мында иң нык диета тотушу мен инде, иң ябып алмайын тегүше мен. Хотя безнең Лилия кыдыртты, безнең бит группа бар, чат без шуны сөйләшәбез. Менә давайте кызлар ябагабыз дип безнең Лилия кыдыртты. Дөрес шатыр килгән монда мин. Ярып. Организм нык кирешә минем белән, төшәсе килми килады. Син бит хәзер мине ләззәтләнәсең, менә шунда ләззәтләнәсең. Авыр эмес син диетадан. О, мен диетада отырырга авырлыктан түгел, просто организм өчен авырлык. Организм не может и все переваривать. Бер елда төшәйин ул минем, но бер елга төзәс килми дә. Айгәдә син ничек матурлык салоннарына йөрисең? Вообще кайтып килгәне юк. Менә карап торам бит матур прическа ясаткан кешеләрне бу яштан. Бу инде теге Калмыдан төш арасында түгел, ничек дип әйтим. Менә һаман бала белән әйтәбез инде без. Менә кызларга да әйтәм сез кайдыр калдырып чыгып керәсез. Әнике гелмим. Кайда калдырганым юк. Шунда ничектер үзем бу яклап ташкан ип килеп чыкмады да, пришлось парикмахерны өйгә чакыртып, яшәйттереп, кистертеп, ясатып чәчләрен сатыра. Әйе, тумысын итеп карыйбыз тегесен. Әйтте бит Низамира чатыгыз бар үзебезнең. Берсе бер тнада миндә шуны эшләп карыйм, икенчесе татна, икенчесе тагын шуны эшләп караган булабыз инде. Шәйттереп бергә ябыккан булдык инде. Әле һаман ябыгабыз. Шәйттереп тәшкил итәбез инде. Булай махсус салоннарга чыгарга вакытым юк. Берсен әйткәндә, калдыр кеше юк әле. Әле ул возрастта түгел. Ну, шулай да менә мин беләм, гүзәл баласын няняга калдырган чаклары була. Няняга калдырып, ышанычлымы ул няня? Гомумән. Ничек сез менә карыйсыз? Я шушы 3нче баланы тапкачкына няня күбрәк уйлана башладым, чөнки 3 баланы калдырып чыгып китү эшкә бик тагын да кыенрак икән. Зур чоңгылык кыенлык әйе. Чөнки минем үземнең әнием Чаллыда, ул Алиханның эшли. Гөлязның әнисендә улы яшьтә, 70 яшьтә. Анда шакталады безнең әмма ләкин 3 малайны карап бетерү бик кыен. Шуңа күрә менә соңгы арада Алсу исемле бер үземнең яшьтәшем бер кыз белән эшли башладык. Бик тәрбияле, балалар да бик рәхәтләнеп кала. Шул Алсу җиңеләйтә ничектер тормышны. Аллаһа шөкер. Алсу безнең тормышында җиңеләйтә инде. Мине рекомендовать иттем, кызларга бик яраттылар, шаттылар. Теләсә кем белән теле бала чыга калмый да. Мин сораган безнең малайлардан, мәйтәм ничек ошыймы сезгә? Бик ошый, ул не кричит, как ты дип әйтте миңа. Но я тебя все равно люблю, потому что син минем әнием диде. Менә малайларга шоу инде ул бик зур нәрсә. Инде матурлык салонына килгәндә менә шуны аңладым. Ул эш бер кашан бетми ул иде. Көн саен шулык бер эш инде ул. Шуңа күрә үзеңә вакыт тапмасаң, үзеңнән тормаса, һәм менә Ильяс ярый шушы ниләргә җибәрә инде мине. Мин әйтәм, мәсәлән, шундый көнне мин 3 сәгатькә чыгып китәм. Ярар, всё. Һәм шундый девиз белән яши башладым. Папа работает, мама красивая. Лилия, по-моему, вообще баласын туганнарына калдыраймы? Няняларды эшләткән юкмы син? Иткәнем бар, минем олыларымда да няня бар иде инде, определенный бер вакыт сәгать бик. Менә моны әле няня таба алмыйбыз. Апалар да бүтәнсе занят, тоже үзем белән йөри. Сәхнә артында үсә. Лилия, төпчек баланың туган көне кайчан? Баланы 7 май тиз генә әйтеп булмый. Син гаиләдә ничәнче бала? 5-нче Кәҗә белән сарыга киятен кем язган? Габдулла Тукай.
тормыш иптәшеңнең исеме нинди хәрефкә тәмамлана? Рыга. Балаңның яраткан ризыгы нинди? Кайсысыныкы? Кичкенәсенекеме? Гүзәл, кайсы астралар? Бала тапкан роддом кайсы урамда урнашкан? Сыңлысынмы? Груздева. Кайнананың кыз фамилиясе ничек? Балаң сәгать ничәдә йокыдан тора? Җидедә. Төпчек балаң кайсы ел фасылында туды? Җәйкедә. Балага югары температурага каршы нинди дару бирегә? Нурафия. Зәмирә, кайсы асраулар? Балаларның яшь аермасы күпме? 10 яшь. Соңгы тапкыр балага нинди уенчык алдыгыз? А ну и матрешка. Баланың туган вакыты сәгате минуты. А не валяшка, матрешка деп шуны билеп отыр. Ничек? Баланың туган вакыты сәгате минуты. Икесе дә 15-15 тотыла. Син туган шәһәр яки район? О, Узбекистан, Каракалпакский район, Каракалпакская республика. Бала табибы кем ул? Педиатр, неонатолог. Ярар. Гөлназ, сиңа. Поехали. Баланың исеме нәрсәне аңлата синең балаңа? Качественная девушка. Хәния Фәрхинең кызы ни исемле? Айгөл. Ипинең бәясе күпме? 20 присмуала. Ой, алга. Туегыз ничәнче елда булды? 2014. Баланы йоклатканда нинди җырларга кирәк? Шешкә, хәзер сиңа сорау. Кайнанаңа ничә яшь? 45. Бала ничә яшьтә мәктәптә укырга керә? 7. Әниләргә яки балаларга багышланган җыр исеме. Әниемнең җылы кочагы. Ничә бала турында хыялланасың? 3. Хәзерге вакытта балаңның авырлыгы күпме? 6 килограмм. Так, там безнең кем калды? Айгөл. Айгөл. 1 яшьлек баланың кием размеры нинди? 92. Салаватның улы кем исемле? Рөстәм. Россиядә балалар көне кайчан билгеләп үтелә? 1 июньне. Июнь. Ирең гаиләдә ничәнче бала? 2. Балаң әйткән беренче сүз. Кайсысы мансамы? Мансаны әйтмәде. Тегесе. Әти. Әтте. Кызлар, менә сезне тамашачы бергә күреп өйрәнде инде. Сез клипта да бергә төштегез, концертларда да бергә чыгыш ясаганыгыз бар. Алга таба сезне тамашачы бер сәхнәдә күрә алачакмы? Алла бирсә, 27 ноябрьдә пирамида күңелләшүзәгендә тормыш иптәшем Илназ Бахның иҗат концерты булачак. 33 яшькә багышланган, 33 аның язган җырлары дигән концерт булачак. Һәм шул тамашада Алла бирсә, Алла теләсә, балаларыбыз авыртып тормаса инде, шушы кызлар белән, коллегалар белән, шушы кичкенә безнең быел туган йолдызларыбыз сәхнәгә чыгачак. Миңа Илназны быел бишек җыр язып бирде. Шушы бишек җырына шушы балаларыбыз белән инде бию куярга дигән план бар. Бергә сез биесез балалар белән күреп. Шуңа әйтәсе кирәк, кемнәр тели инде шушындый күңелле шоуны күрергә, килегез концертка 27 ноябрьдә. Әйдәгез, кызлар, бер куплет җыр сездән. Сезнең уртак клип җырын бәлки җырларсыз. Әле монда ничек җитешәдиләр, яратканга өлгерәләр, бәби көткән әниләр, бәби сөябез әле без, бәхетлебез әле, мәхәббәт җимешебезне бәхет итербез әле, бәби сөябез әле біз, бәхет сөябез әле. Улыбызны, кызыбызны бәхетле итербез әле. Афәрин сезгә. Кызлар, сезне якынлашып килүче әниләр көне белән тәбрик итәбез чын күңелдән. Мәхәббәтегез сүрелмәсен, сабырлыгыгыз кимемәсен, рәхим шәфкатегез җуелмасын. Үстергән балаларыгызның изгелекләрен генә тоеп яшәргә насыйп булсын сезгә. Амин. Бәйрәм белән барлык әниләрне шулай. Рәхмәт. Рәхмәт.